Эфирда яңалыклар вакыты студияда Алсу Нуриева исәмсез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Ознакай һәм Бөгелмәдә креатив чаналар бәйгесе үтте. Үзенчәлекле сабыйлар өчен яңа ел бәйрәме. Карате йортында шөгыльләнүче спортчылар еллык нәтиҗә ясады. Бүген иртән Тойсуган авылында янгын чыккан. Аның нәтиҗәсендә 81 квадрат метр мәйдандагы бүрәнә йорт янып бетә. Салахетдинов урамында урнашкан йортта янгында 1990 елда туган Ират һәлак була. Аның абыйсы хастаханәгә озатыла. Янгынның сәбәбе ачыклана. Башка темаларга. Хыяллар тормышка ашырга тиеш, бигрәк тә балаларныкы. Теләкләр чыршысы акциясе ярдәмендә инде 3нче ел рәттән Татнефть компаниясеннән бүләкләрне республиканың көньяк чыгышында урнашкан балалар йортлары, сәламәтлек мөмкинлекләре чикләнгән балалар өчен мәктәп-интернатлар тәрбияләнүчеләре ала. Быел бу исемлеккә Бөгелмә районының Соколка мәктәп-интернаты да кергән. Ежегодно, вот тут уже на протяжении 3 лет, при поддержке компании Татнефть, при поддержке наших сотрудников организуется акция, добрая акция «Елка желаний», где наши работники, наши коллеги, неравнодушные сотрудники активно вовлечены в эту акцию, в это мероприятие. И мы уже вот на протяжении всего времени дарим подарки, дарим эмоции детям, воспитанникам из детских домов, школ-интернатов, для особенных детей. Быел Сокол мәктәп-интернатында укучы 125 бала кыш бабайга хатлар язган һәм аларны теләкләр чыршысына элгән. Балаларның теләкләре яңа елга кадәр үк үтәлә башлаган. Балалар хоккей матчында, Әлмәттә анимация мәктәбендә һәм Актүбәдә ат спорт мәктәбендә булып кайткан. Шәхси бүләкләрне аларга яңа ел чарасында тапшырдылар. Бу спорт кирәк-яраклары, китаплар, уенчыклар, тәм-томнар. Шул рәвешле барлык балаларның да хыяллары чынга ашты. Колабызда да сәламәтлекләре ягыннан мөмкинлекләре чикле балалар өчен бәйрәм оештырдылар. Яңа ел бәйрәменә багышланган чара сабыйларны да, аларның әти-әниләрен дә куандырды. Лина Хәсәншина дәвам итә. Здравствуйте, гости! Мы пришли сюда не просто. Яңа елга багышланган бәйрәм чарасы үзенчәлекле сабыйларны һәм аларның әти-әниләрен берләштерде. Бер-беренә психологик ярдәм, аралашу, мәрхәмәтле һәм тату компания очрашуга җылылык өстәде. Наши дети самые открытые, добрые, они с радостью хотят приходить в наш центр, участвовать во всех таких мероприятиях праздничных и различных мастер-классах, что мы им пытаемся и обеспечить. Наши занятия проводятся при грантовой поддержке Татнефти, ВФ Татнефть, за что мы им благодарны. Наши родители выражают искреннюю благодарность, потому что у нас все проходит на полной безвозмездной основе, то есть наши занятия проходят бесплатно. Аралашу, вак моториканы үстерү, педагогларның һөнәри осталыгы һәм аларның һәр бала белән элемтәне җайга сала белүе ата-аналарны сөендерә. У меня надомник, вот, например, он дома, ему не хватает общения. Он на эти такие занятия, он готов каждый день бегать, ходить на эти занятия, потому что не хватает нашим детям общения, не хватает обнимашек, целовашек вот таких вот с детьми. Спектакль һәм аниматорлар бәйрәм рухын үстәде һәм яңа ел кайфын бүләк итте. Лина Хәсәншина, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты Луч Әлмәтсел компаниясе. Бөгелмәдә 3нче тапкыр Шана Фест креатив Шана фестивале узды. Ярышларда 5 команда катнашты. Әлеге чараны татар мәдәнияте үзәге оештыра. Фестивальдә Бөгелмәдәге махсус хәбәрчебез Айгөл Шәрәфиева булып кайтты. Чит планетадан килгән очучы тәлинкәләр, аждахалар. Шанада шуарга яратучылар инде 3нче ел Бөгелмәнең үзәк мәйданында җыелып, үзләренең фантазияләрен һәм кыюлыкларын күрсәтәләр. Быел фестивальнең төп бүләге өчен 5 команда көрәшә. Сегодня проходит 3-й фестиваль Шана Фест. Изобретению творчества детей маленьких, да, на вот этих маленьких произведений искусства, это санки. Участвуют 5 садиков, и мы надеемся, что в сегодняшнем мероприятии победит сильнейший, самое творческое произведение.
Шанафест иҗади фестивале иң якты һәм гадәти булмаган чараларның берсе. Фестивальдә катнашучылар таудан төшү өчен оригиналь чаналар ясаган. Иң мөһим таләп әлбәттә инде чана презентациясе. Команда наша называется «Межгалактический Z». Приехали защитить вашу землю. Наши сани сделаны из пластиковых труб и изолон. Эксперт жюрисы чаналарның гадәти булмаган күренешен генә түгел, конструкцияның оригиналлыгын, финиш сызыгына кадәр төшү ераклыгын һәм команданың чыгышын да бәяли. Барлык катнашучылар да фестивальгә лаеклы әзерләнгән. Гран-прига Искыркы балалар бакчасы ия булды. Айгөл Шәрәфиева, Зирак Сәйдкулов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Креатив шоналар бәйгесе Ознакай шәһәре Ишкеев ял паркында да узды. Мондай күңелле тамашаны үткәрү районда матур гадәткә әверелгән. Фестивальдә барлыгы 38 команда катнашты. Бу хакта махсус хәбәрчебез Илмира Шәрифуллина сюжетында. Шаналар фестивале зур матур бер бәйрәм булып узды. Анда катнашучыларны район башлыгы Марсель Шайдуллин бәйрәм белән тәбрикләп, иң изге теләкләрен җиткерде. Ел сайын без сезнең белән бергәләп, шушы ял көннәрендә, каникул вакытында Шанафест үткәрәбез. Менә бик зур рәхмәт килгән үзебезнең командаларыбызга. Һәрбер команда әлеге чарага ныклап әзерләнгән. Катнашучыларның фантазияга бай булуы тамашачыларда соклану уятты. Мы выступаем за третью школу, за наших детей. Готовили, конечно, родители. У нас есть родитель, который работает, помогает со всем этим. Девочки, мальчики, классные руководительницы, родители совместным трудом. Әлеге чананы ясау өчен бер атнага якын вакыт сарыф ителде. Әлбәттә, күп тырышлык һәм көч куелды диләр катнашучылар. Таудан шуып төшүче корабларда нинди генә образлар юк. Монда узып баручы елның символы булган куяннар да, Кыш бабай белән Кар кызы да, 3 башлы яшел аждаханы да күрергә була. Поздравляем! Поздравляем! Наш дракон летит вперед! Всем поможет, всех спасет! 2024 ел гаилә елы дип игълан ителде. Яңа өйләнешүче яшь парлар утырган Мәнәүз авылы мәдәният йорты чанасы шуны тасвирлый. Чаналарны ясауда да командалар иҗады якын килгәннәр. Берәүләрнең чаналары катыргыдан ясалса, икенчеләре пластмас яисә фанера кулланган. Тимер чаналарны да очратырга була. Конкурсның таләпләре буенча мөмкин кадәр ераккарак шуарга да кирәк. Бәйгедә катнашучы һәр команда үзен лаеклы күрсәтте. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Спорт яңалыкларына. Традиция буенча кышкы каникул көннәрендә Әлмәттә балалар һәм яшүсмерләр арасында шахмат буенча шәхси беренчелек узды. Турнирда шахмат буенча балалар яшүсмерләр спорт мәктәбе тәрбияләнүчеләре, шулай ук үз осталыкларын тикшерергә теләгән шахмат сөючеләр катнашты. Тулырак алдагы материалда. Сегодня у нас будет 9 туров по швейцарской системе. Контроль времени 10 минут до конца партии. Шахмат турнирлары хәтер һәм игътибар, тапкырлык һәм математик сәләтләр, логика һәм фантазия үсеше өчен файдалы. Бу сыйфатларны яшь шахматчылар мәктәп укучылары арасында шахматны популярлаштыру һәм шәһәрнең яшь шахматчылары арасында дуслык элемтәләрен җайга салу максатыннан үткәрелгән шахмат турнирында күрсәтә алдылар. Есть ребята, которые у меня занимались, потом ушли в другой спорт, и я вижу, что они за короткий промежуток времени достигли результатов по другим видам спорта. Также в учебе большинство выпускников, которые уже ушли из школы, они закончили школу с золотыми медалями. Катнашучылар әйтүенчә, алар бирегә җиңү артыннан гына килмәгән. Һәр партия сабак һәм тәҗрибәгә, катнашкан һәр турнир алга бару мөмкинлегенә әверелә. Я занимаюсь шахматами 2 года. Меня учил папа и сестра. Чтобы развить голову, ум, это настольный спорт. Этим настольным спортом многие люди занимаются, гроссмейстеры, появляются новые. 2023 ел ахырында ел саен үткәрелә торган Кама Оръягы Гран-при турниры тамамланды. 22-24 декабрьдә Баулыда шахмат буенча халыкара мастер, шашка буенча спорт мастеры Рәшит Нәҗметдинов истәлегенә багышланган тиз шахмат буенча 31-нче турнир узды. Спорт очрашуында 26 команда һәм 107 шахматчы катнашты. Турнирда Нефтеградны өлкән һәм кече составлар тәкъдим итте. Ярышлар нәтиҗәләре буенча кубоклар, медальләр һәм дипломнар тапшырылды.
Мы привезли командное второе место. Также Халиков Данил занял в своей категории второе место. Я занял в своей категории шестое место. А также он занял в Блице второе место и по итогам года первое место. Когда ты начинаешь только заниматься, то шахматы это для тебя как игра. А когда ты занимаешься уже очень много лет, то шахматы это уже становится как часть жизни. Турнир бүлеклеу тантанасы белән тәмамланды. Ярышларда катнашучыларның барысына да истәлекле призлар тараттылар, ә җиңүчеләргә грамота тапшырдылар. Қалабыздың карате йортында шөгыльләнүче спортчылар еллык нәтиҗә чыгарды. Ирешкән уңышлар, уздырган һәм катнашкан чаралар саны алдагы материалда. 2023 ел карате йорты өчен 30дан артык чара уздыру һәм аларда катнашу белән истә калачак. 63 призлы урын яулау, 30дан артык спортчының квалификациясын арттыруда узган елда ирешкән нәтиҗә. Узган ел шәһәр, район һәм республика чараларында актив катнашудан тыш карате йортында начар гадәтләрдән арыну дип исемләнгән 3 семинар да узды. Гомумән карате йортында тренировкалар гына узмый, биредә уку-укыту процессы бара. Ул физик тәрбия, сәламәтләндерү методында исәпкә алган югары класслы спортчыларны әзерләү, начар гадәтләрдән арынудан тора. Моннан тыш даими күнегүләр ихтыяр көчен ныгытырга, рухи үсештә булырга да ярдәм итә. Может быть, этого не избежим, но вы уже научены преодолевать трудности. Это самое главное. Этому учит боевое искусство. Елга йомгак ясаучы тренировкадан соң гадәттәгечә иң кыюлар урамга ялан аяк чыгып үзләренең көрәшче рухын күрсәтте. Карате йорты, боец клубы һәм Бушидо спорт комплексларында шөгыльләнүчеләрне берләштергән тренировка карате йортында узды. Сүз уңаеннан алар барысы да Кёкусинкан карате-до Россия Федерациясенең Татарстан Республикасы региональ вәкиллегенә керә. Ә Здоровый Татарстан, Сәламәт Татарстан региональ иҗтимагый оешмасының генераль иганәчесе Татнефть компаниясе. Лина Хәсәншина, Вадим Тарасов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәтел компаниясе. Тапшыруыбыз азагында тагын бер мәгълүмат. Татарстанда 10-15 гыйнвар көннәрендә булачак аномаль салкын һава торышы турында кисәтү игълан ителде. Гидрометеорология фәнни тикшеренү үзәге фаразлары буенча, бу чорда төбәктә уртача тәүлеклек һава температурасы -24 градуска кадәр төшәчәк. Бу климат нормасыннан 9-15 градуска түбәнрәк. Россия гадәттән тыш хәлләр министрлыгының Татарстан Республикасы буенча баш идарәсе төбәк халкына экстремаль һава шартларының тискәре нәтиҗәләрен киметү өчен саклык чараларын үтәргә киңәш итә. Мондый салкын һава торышында аеруча игътибарлы булу һәм барлык кирәкле чараларны күрү мөһим. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.